Бүген 30 май 2021 елның безнең Гали авылында агач утырту өмәләре дәвам итә. Тәрзи бабай шикелле авылда алма бакчасын үстерергә булдылар. Авыл халкы җыелышып, Самара питомнигыннан алып кайткан алма, груша, чия агачларын өмә ясап утырттылар. Бу саваплы эшне башлап җибәрүче Вакказов Рәсих хәзрәт. Аңа Аллаһының рәхмәтләре яусын. Шулай ук зур рәхмәт авыл җирлеге башлыгы Идрис Хамитовичка һәм бөтен өмәгә килгән кешеләргә. Видео язманы ясады Рәсих хәзрәтнең апасы Наилә ханым. Барчасына Алланың рәхмәте яусын. Biz oturtturabız. İdris abi işenmişsiz. Ezgine interview berigizler. Rəşik Hazret sırada sizden interview. Bir-iki sözünü aytып ketdik zəli. Mənə yaxşı saqlanğan rassada nitməgən, bırçılmağan bik yaxşılar garajda turub turğanlar bir-iki gün. Bakamında biz решат etkənçe, urun әзерләгәнче. Bir-iki günə söz aytdınız İdris abi yanına düşündürüm. Рәсикка инде Алланың рәхмәте яусын. Менә шулай галау авыл өчен тырыша, булыша, авыл өчен яна, авылга булсын дип. Да не паны тырышып утыртты берне уже. Бисмилlah айтып, каплый башла. Кулларым белән Раббим су сибәргә кирәк әл баштан. Су салдырга кирәк. Анны патуң-матуң. Капсасыңмы? Менә Айслу килгән. Аны Рөстәм абый бик тырышып эшли. Хәерле бакчалар булсын. Менә монда Леккә булсын зак. Мөхтәр белән Габдулла эшли. Bu zayıflar ikisi de isminiz nişik әле? Гамбәр апа менә приветлар ди. Bir нинди дә ни әйтмим диде, сүз диде. Эшлим генә түлке миндә. Ана кызлар килгәннәр. Менә машина белән суап килгән Идрис абый. Кая бастыралар? Тутканнар. Баштан менә алма агачлар утыртабыз. Ана тегендә аннан вишнялар утыртабыз. Менә шушындый эшләр йөрибез. Монда хәтагым bir-iki кеше стәлдә мәшләр. Чакырдык әле, может тагын килүче булыр. Ана су сибә торалар, күмә торалар хәзер. Гәүһәр, интервью бирегез әле әзгенә булышучылардан бөтенсенә интервью алырлар. Менә бу безнең күрше Гәүһәр. Исәнмесез, сез нигә килдегез? Эмәгәме? Эмәгә килгән. Алма агачлар. Исәнмесез, Ваня? Siz niye geldiniz? Кунакка килдек. Кунакка килгән, эмәгә кунакка килгән. Бу безнең эшләр, менә безнең эштә утыртабыз. Шуңа күрә Алланың рәхмәте яусын барсына да. Кыска видео роликлар ясыйм, аннарысын бергә кушып Рәсих аны тапшырыр һәрберегезгә. Общий инде, в общем. Менә Гамбәр апа да интервью бирергә решились. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен салаватлар әйтеп килдек алма агачлар утыртырга. Игелеген күрергә авылдашларга, балаларыбыз менә катнашалар, килделәр. Салаватлар әйтәбез, дугалар укыйбыз, Фатиха сүрәсе белән башладык. Аят-ул Курси белән Аллаһ Тәгаләне сорыйбыз, исән-сау үстерергә, барчабызга. Иншалла. Авылдашларыбызга, якыннарыбызга, килүчеләргә, барча мәхлукләргә игелеген күрергә насыйп итсен. Амин. Кешеләргә, балаларга, нишәмә елларга киләчәктә. Амин. Иттереп, матур иттереп үссеннәр, шифа булсын. Bütün məxluqlərə şifa versinlər xuşu. Allah Təala vergən bizə Allah Təala vergən alma ağaclar arqılı yaxşı iş başlanıb getdi. Davamlı bolsun, tağında gələcəkdə zor matur bağçalar Үстерәбезсен. Үстерергə nasib et. Иншалла. Təaladan ярдәм сорап, davamlı bolsun şu эшләр. Яхшы, Алланың рәхмәте яусын. Кешеләр өчен дә, хайваннар, бизәкләр өчен. Яхшы рәхмәт яусын. Менә Камил истәлде килдек өмәгә. Кваслар алып килгән безне эшерде. Кыздык барыбыз да эшләп, менә Габдулла бөтен эшне эшләшә, молодец. Монда кыяш бик яхшы төшми торгандыр бәлки дә. Менә Мөхтәр суап килгән салкын су. Рәсих абый. Менә бераз ардылар, тукталып торалар, хәл алалар. Эшләре менә бер кыр утырттык.
Kıyamet gününe gün iyiliğini korugan nasip. Amin amin amin. Şu jemişlerden Nail apa kilip isteldim ne mege uktuşun Nail apa.